Васил Гарифуллин татар журналистикасы тарихын һәм теориясын өйрәнү өлкәсендә әйдәп баручы белгечләрнең берсе. Аның җитәкчелегендә Татарстан Республикасында милли журналистик белем бирү һәм татар журналистикасы үсешенең актуаль проблемалары фәнни нигездә өйрәнелә. Нәкъ шул хакта юбилярны котларга килгән Социаль фәлсәфи фәннәр һәм масса күләм коммуникацияләр институты директоры Михаил Щелкунов сөйләде. Васил Гарифуллин 1991 елда яшь галимнәр арасында 21 гасыр интеллекты республика конкурсында җиңүче. 1995 елда Россия университетлары программасы буенча грант иясе була. Эзлекле фәнни тикшеренүләр нәтиҗәсендә ул Казан университетында журналистика юнәлешен әйдәп баручы иң күренекле галим буларак таныла. Озак еллар декан булып эшли. Миңа әлеге вазифа ышанычлы куллардан тапшырылды дип искә алды хәзерге декан Леонид Толчинский. Татарстанның масса күләм гаммәви чараларын җитәкләүчеләрнең яисә журналист булып эшләүчеләрнең күбесе аның шәкертләре. Шул исәптән Татмедиа матбугат һәм масса күләм коммуникацияләр агентлыгы җитәкчесе Айдар Сәлимгәрәев тә. Журналистлар остазын Татарстан журналистлар берлеге Хәтер китабы музей оешмасы исеменнән тәбрик иттеләр һәм әлбәттә инде сәхнә тутырып хезмәт коллективы да котлады. Мин аны чын күңелдән котлыйм. Бик хөрмәт итәм. Яратам аны кебек кешеләр бүгенге көндә бик аз. Сәламәт булсын, бәхетле булсын һәм алга таба да бергә менә шулай эшләргә язсын. Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе исеменнән котлаган Миңназым Сәфәров белән алар бергә укыган, студентлар өчен оештырылган мәдәни түгәрәкләргә дә бергә йөргән. Хәтирәләр бүгенгедәй истә, җир аша яшьлекләренә дә кайтып килде төркемдәшләр. Масан кулусан юкулу, шанкра кураге, парне полтаре, шанкра кураге уйрылу. Фән белән шөгыльләнүче галимнәр гадәттә җитди була, әмма Васил Гарифуллин һәр мәсьәләне елмаеп хәл итә ди студентлар. Васил абый безгә инде ул беренче курстан бирле Васил абый без аңа бер тапкырда Васил Загитович дип әйткәнебез юк. Безгә үзебезнең әти, дәвати абый кебек менә шу институт биналарында ул безнең үзебезнең терәгебез дә. Һәм инде нәкъ менә ул булганга менә шу бина милли төсмер ала һәм менә үзеңне иңдә кебек хис итәсең. Аны бик яратабыз. Барлык студентлар менә бүгенге бәйрәмдә дә инде күрде аның күпме дуслары, хезмәттәшләре ничек аңа җылы мөнәсәбәттә икәне һәм алга таба да шулай булсын һәм бу хөрмәт аңа карата тагын да артсын дип телибез. Галим буларак танылудан тыш, гармунчы дигән даны да бар Васил Гарифуллинның. Ул баянда уйнарга үзлектән өйрәнгән. Гомумән, тормышындагы һәр биеклеккә үз көче, үз тырышлыгы белән ирешкән мөгаллим, остаз. 60 яшь тулу Васил Гарифуллинга яңа биеклеккә максат кую өчен янә бер форсат.